Salovat Minixonov ham go'zalim. Klip Hayrat Safin Bәхет түні Салават güzelim, min seni uzak izledim. Marat
Хайруллин Лейла. Интрига. Я, наверное, впервые это сделала с такой огромной радостью. Мои любимые Салават и Гузеле Минихановы. Давайте поддержим. Салават! Güzelim! Sen Murat Salavat obrazı tam güzelim. Salavat sen de Tiger kıvırtı. Sen dikmek. Ekiyetdeki obrazı. Bizimde bir 13. asırda gitmesi item lakin sana qarayıp da qaytamızın bizim vaqtda. Aynen. Qaytek şol. Graf Salavat. Krist. Kıyın alkışlardan uzatабыз Yaşılabızны Хамиді Аюп. Сәлем барлык шунда отыручы тамашачыларга һәм дә телевизор алдында караучы тамашачыларга кайнар сәламнәрне җиткерәбез. Һәм инде иң беренче шушы җырның авторы Хамид Макаримовка бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Һәм инде шушы клипны күрсәткәннәре өчен ТНТV каналына бик зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә шушы искиткеч костюмнар өчен безнең дизайнерыбыз Зарина Бабаҗановага бик зур рәхмәт. Алкышларбызлар. Мин дә әйтеп китим әле, әлбәттә без барлык эшләгән әйбер безнең тамашачыларыбыз өчен, ләкин шунда басып торалар инде ул әлбәттә Аллаһ Тәгаләдә ул бирә безгә шунда басып тораларны. Һәм инде тагын бер әйберне әйтеп китәсем килә, нәкъ шушы клипны төшергәндә безнең бу клип зур вакыйгалар белән бәйле иде, чөнки ул вакытта безнең мәктәпләрдә теге татар теле мәсьәләсе булган вакытта инде без шушы клипны төшергәндә артистлар белән җыелышып, зур флешмоб ясап, Бауман урамына чыгып, и туган тел, и матур телен җырлап чыктык. Һәм инде нәрсә әйтәсем килә, ни генә булмасын, ни генә шушы безнең татар теле өстендә нәрсә генә эшләмәсеннәр, ләкин барыбер да татар җыры, татар моңы булганда, татар теле мәңге яшәячәк иншалла. Бәйрәм белән сезне. Амин. Шулай булсын. Рәхмәт бик зур.